Сәлам дуслар, календарда 11 март дүшәмбе көн. Кабат яңа атна башлыйбыз. Бүгенге тапшыруыбызда почтабызда бары бер генә котлау хаты. Кайнар сәламнарны һәм изге теләкләрне матур туган көне 60 яшьлек юбилее уңаеннан райондашыбыз Урта Терешко авылында гомер итүче Дәүләтбаев Фуат Ханнанович кабул итә. Фуат Ханнанович гаиләдә 6нчы төпчек бала булып дөньяга килә. 6 бала арасыннан ул бары берәү генә авылда кала. Рәхимә апабыз Әлмәт шәһәрендә, Рәшидә апабыз Иске Кулаткыда, 3 абыйсы да Ульяновск шәһәрендә гомер итәләр. Әтиебез әти-әнисенә терәк, таяныч булырга дип авылда калырга карар кабул итә. Яшь чактан ул колхозда механизатор булып эшли. Инде колхоз таркалгач, фермерлык хуҗалыгы барлыкка килгәч, ул шунда үз эшен дәвам итә. 37 ел элек ул үзенә гомерлек ярым, әниебез Римманы сайлый. Һәм бүгенге көнгә кадәр алар бер-берсенә таяныч, ышанычлы яр булып матур гомер итәләр. Күпме генә авыл җирендә авырлыклар күрмәсеннәр, алар бары бер үзләрен бәхетле кешеләр исәбеннән йөртәләр. Ике яраткан кызларын, безне, Зөлфирә белән Лилияны алар үстереп, укытып, олы тормыш юлына бастырдылар. Хәзер инде безнең үз гаиләләребез, әти-әниебезне куландырып, матур оныкларын үстереп яшибез. Зөлфирә кызлары тормыш иптәше Равил белән Сызрань шәһәрендә гомер итеп, балалары Даниэль һәм Алинаны үстерәләр. Инде мин, Лилия, тормыш иптәшем Илдус белән Әлмәт шәһәрендә яшибез. Безнең ике сөекле кызыбыз Региночка һәм Риана үсеп киләләр. Ләкин еракларда яшәгәнгә хәзер кунакка да кайтырга сирәк туры килә. Барыбыз бергә табын артында җыелып утырып сөйләшүләре рәхәт тә шул, тик кызганыч, еш бергәләшеп җыелып булмый. Гомер дә бер урында туктап тормый. Әткәйебез югалтуларда кичерде. Инде күптәннән аның әти-әнисе үлеп киттеләр. Апасы Рәхимә белән абыйсы Фәрит тә бу дөнья белән хушлашып өлгерделәр. Ләкин барысы да алар матур гомер кичереп, үзләреннән соң якты эз калдыра алып киттеләр. Урыннары оҗмахта булсын иде. Без инде бүген еракларда булсак та, күңелебез белән сезнең яныгызда, әткәй, әнкәй. Бу матур бәйрәмең уңаеннан иң җылы теләкләребезне сиңа җиткерәсебез килә. Газиз әткәебез, алга табада яраткан әниебез, сөекле хатының Рима белән матур гомер кичереп, безне шулай шатландырыгыз. Оныкларыгыз ешрак сезгә кайтып, бергәләшеп, рәхәтләнеп, картаерга язсын сезгә. 60 яшьлек юбилейда җиткериек рәхмәтләр. Язсын алдагы гомереңдә биләргә тик рәхәтләр. Олы хәрефтән ата син, рәхмәт булганың өчен. Кимемәсен алгы көндә баһадир сыман кеше. Әниебезгә терәк булып, сөелеп яшә. 100дән артык еллар тагын булсын безнең янәшә. Хөрмәтле Фуат Ханнанович, иң изге теләкләр белән сезгә котлау сүзләрен һәм музыкаль бүләкләрен хатыныгыз Рима Ибрагимовна, кызларыгыз Зөлфирә һәм Лилия, кияүләрегез Равил һәм Илдус, оныкларыгыз Даниэль, Алина, Регина һәм Риана җиткерделәр. Без дә бу теләкләргә кушылып, тапшыруыбызда якыннарыгыз сайлаган җыр яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз. Başlanğan əti əli cana yaxın süzdülər, əti əli uçar qanatlar istənigənə bulub yaşagız deyib göngülkəyim qat qat
Кадерле дуслар, мин кабат сезнең белән хушлашам. Киләсе очрашларга кадәр сау булыгыз.